Эфирде атна яңалыклары студияда Гөлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Иң мәрхәмәтле бәйрәм Алабугада игелекле эшләр марафоны узды. Менә шушы 90 яшьтәге иремне монда тәрбияләп, дигәндәй сис тартып, бүтән җирен киендереп, ошатып, ишертеп җоткарам, Аллага шөкер. Өлкәннәрне кайгыртып, быел медицина учреждениеләрендә 600 сугыш ветераны үз сәламәтлекләрен тикшерткән. Алабугада, Чаллыдан да килгәннәре бар. Бер-ике кеше йөрделәр Кизнердан, военный городоктан. Хлыстов авылындагы бассейн сәламәт яшәү рәвешен алып баручыларга янәдән үз ишекләрен ачты. 10 көн дәвам иткән инвалидлар декадасында җитәкчеләр, игенәчеләр, битараф булмаган кешеләр тарафыннан мөмкинлекләре шикле балаларны тәрбияләүче гаиләләргә 850 мең сумлык ярдәм күрсәтелгән. Ә инде декаданың соңгы көнендә гадәт буенча Мәдәният сараенда игелекле эшләр марафоны узды. Аның максаты мөмкинлекләре шикле балаларга ярдәм итү. Игелекле эшләр марафоны көндезге сәгать 11-дә Мәдәният сараеның мәрмәр залында башлады. Акциядә мәктәп укучылары, студентлар, ветераннар, депутатлар, эшмәкәрләр, предприятие һәм учреждение җитәкчеләре катнашты. Әйтергә кирәк, әлеге марафон инде Алабугада 5-нче ел рәттән оештырыла. Әңгәмәдә катнашкан җитәкчеләр мондый чараларның мөһимлеген ассызыклады һәм анда бик теләп катнашуларын әйтте. Безнең җитәкчеләребез быелда бушлык белән килмәгәннәр, һәрвакыт бүләкләрне бирәләр. Быел сез Данис Минибаевка трансмиттер җиһазын алыр өчен акчаларга бүләк килгәнсез. Biz bugün Çorlu'da üzere olanlar bir şan kalabız. Akşalar da yerden. Hem indi selametliğimizge yerden etsin diye tekesini bilelim. Faydası bulup olmasında. Onlara üzümlük hem veysel bir şeydi. Fiskültürü sport bilen erotakta da şuralarına gerek. Hem biz sizinle bütün kalabız bizden sport kurmalarında. Аралашу, бүләкләр тапшыру, концерт номерлары белән чиратлашып барды. Мөмкинлекләре шикле балалар үзләре дә чыгыш ясады. Марафон 4 сәгать дәвам итте. Көн дәвамында Мәдәният сараенда 2 махсус тартма торды. Анда һәркем акча сала алды. Әлеге хәйрия акция шәфкатьлелек, кайгыртучанлык, башка кешенең язмышына битараф булмауны чагылдыра торган чара ди биредә катнашучылар. Biz yıl sayın менә шундый чараларга киләбез, сөйнеп киләбез. Кешеләр һәр вакыт изгелек кешеләргә тиеш дип уйлыйбыз. Biz bu чара турында инде үзебезнең коллектив белән сөйләшеп, алар шушы чараны хуплап, сөйнеп бүген менә килдек. Әгәр дә безнең ярдәмебез кемгәдер мөмкин кадәр булыша алса, biz бик шат булабыз. Әлбәттә, бу мероприятиеларда безнең депутатларыбызга, безнең җитәкчеләребезгә катнашу тагын да мөһим. Чөнки дөньяның көчле кешеләре шушы мохтаҗ кешеләргә ярдәм итмәсә, кем ярдәм итәр? Безнең өчен шушы марафонда катнашу айруча бер мөһим бер эш дип саныйбыз һәм ул безнең җылылык әз генә дә булса шушы гаиләләргә барып җитсә, без инде бик шат. Барлыгы марафон кысаларында Алабуга хәйриячләре мөмкинлекләре шикләнгән балалар тәрбияләнгән 65 гаиләгә ярдәм итте. Аларга бүләкләр, сертификатлар һәм акчалар тапшырылды. И вновь звучат самые добрые, самые теплые аплодисменты. Я хочу выразить огромное спасибо, благодарность всем родителям и всем педагогам, кто занимается нашими детишками. Огромное вам спасибо и выдержки. И спасибо огромное руководителям наших предприятий и организаций, просто неравнодушным людям, которые приходят на помощь, которые поддерживают. Желаю всем здоровья. Вручаю сейчас сертификат как раз планете добра, людям, которые добро творят. Мы с ними совсем недавно встречались, и они полны решимости эти добрые дела продолжать.
продолжать и продолжать. Продолжайте. Сертификат компьютерной техники АПАК предоставляется директору и председателю организации Гусгульной Танцелу Султановне. Әйтергә кирәк, махсус тартмаларда 90 меңнән артык акча җыелды. Декада кысаларында хәйриячеләр барлыгы 852 мең сумлык ярдәм күрсәткән. Марафон мөмкинлекләре шикләнгән балалар катнашында гала-концерт белән тәмамланды. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, Айраш Айгалләмов, Атна яңалыклары. Әмнә мөмкинлекләре шикле булган ветераннарга ярдәмне өйләренә килеп күрсәтәләр. Сүз медицина ярдәме турында бара. Барлыгы исә быел Алабуга районында 600дән артык сугыш ветераны Үзәк район хастаханәсендә үз сәламәтлекләрен тикшерткән. Тулы диагностика нәтиҗәләре буенча аларга медицина тикшеренүләре һәм дәвалау уздырыла. Алабуга дәвалану йортларында бөек ватан сугышы ветераннарын планлы диспансеризация үткәрү эшләре дәвам итә. Тикшерүләрне 600 кеше узган инде. Алар арасында сугышта катнашучылар, Ленинград блокадасында яшәүчеләр, фашист лагерьларында тоткында булучылар, инвалидлар, тол ветераннары. Диагностика нәтиҗәләре буенча 280 кешегә сырхауханәдә ятып дәвалану билгеләнгән. Менә шушы 90 яшьтәге иремне монда тәрбияләп, дигәндәй сис тартып, бүтән җирен киендереп, ошатып, ишертеп җоткарам, Аллага шөкер. Булай инде үзен хис итә, әйбәт хис итә. Үзе инде олай бер кулы да җөрмәй, аякларының бер кулы җөрмәй. Ну, инсульт булды инде. Оңар бер ел элек булды башта. Аннан соң бер ел инде 4 мәртәбә оңар инсульт булды. Онда өйдә команда бер ничә көн тәрбияләгәч, инде аны бүлнискә салдылар, ветераннар бүлмәсенә. Рәхмәт аңар, менә шушы ветераннар бүлмәсенә салганга мен бик сөенәм. Шундый тәрбия белән тәрбияләйләр врачлар. Çiğrim kuvvetlendi. İsmin ne? Gözümden açar köye başladı. Pametim devete başladı. Kulağım da işitmeye başladı. Şulay etip ben işten buldum kirerge. Koriler bir yakşı koriler bir yakşı aşatalar rahmet. Karşımda yıkırıp kına yeriler bütünüsü. Diktemle aşatalar. Şimdi küp metre bulur bilmin daha. 90'ını üttim indi. Район үзәк хастаханәсендә ветераннар өчен барлык уңайлыкларда тудырылган. Шифаханәдә ветераннар өчен югары уңайлыклары булган 6 бүлмә билгеләнгән. Әлфина Хуҗина, Екатерина Никанорова, Айрат Шәйгәлләмов, Атна яңалыклары. Россиядә минималь хезмәт хакы күләме дә билгеләнде. Киләсе елның 1 январыннан ул 850 сумга арта. Моңа бәйле закон проектын Дәүләт Думасы депутатлары икенче укылышта кабул итте. Аның нигезендә ел башыннан минималь хезмәт хакы 12130 сум тәшкил итәчәк. Быелның 1 январында ул 11280 сум тәшкил иткән булган. Әмма рәсәйләрнең минималь хезмәт хакы күләменә карата үз фикерләре. Алар аның гадел күләмен атый. Сорау алганнарның 35% эшче кеше өчен гадел керемнең күләме 50 мең сумнан артык булырга тиеш дип саный. 31% 40-50 мең сум, 20% 30-40 мең, 10% 21-30 мең сум булырга тиеш ди. Тикшеренү быелның 19 ноябреннән 6 декабренә кадәр анонимлык шартларында электрон анкетаны тутыру форматында үткәрелде. Алабуга районының Хлыстов авылында бассейн янәдән эшли башлады. Исегезгә төшерәбез, ул 2 атнага ябылып торган иде. Бу вакыт эчендә биредә фильтрларда комны һәм тузны алыштыру буенча ремонт эшләре башкарылды. Моның өчен 115 мең сум акча сарыф иттеләр. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Хлыстова бассейны янәдән үз ишекләрен ачты. Биредә ремонт эшләре тәмамланды, алар 2 атнага сузылган иде. Алыштырдык, песчаный фильтрда песок алыштырдык. 84 меңнән артыкка и туз алынды 31 меңнән 750 сум где-то шулай инде. Ул тоже суны йомшарта торган фильтрга для промывки вот этого фильтра. Ул фильтрның içinde катионитовая смола, ул суны йомшарта. Ул суны йомшарта. Шул катионитовый смоланы жуырга туз кирәк. Туз тоже
чистарта ул смоланы. Бассейнны чистарту өчен ком кирәк булса, тоз суны йомшарту өчен. Чөнки бассейнга су скважинадан килә һәм аның сыйфаты бик каты. Спорт корылмаларының үз акчаларына, шулай ук җирле казна средстволарына 3 тоннага якын ком һәм 1200 килограмм тоз сатып алынды. Исегезгә төшерәбез, Хлыстовадагы йөзү бассейны 2015 елның февралендә ачылды. Биредә өлкәннәр һәм балалар өчен 2 кәсә бар. Җитәкчелек сүзләренә караганда, йөзәргә теләүчеләрнең төп агымы кич белән күзәтелә. Бирегә хәтта Чаллыдан, Удмуртиядан да киләләр икән. Өстәвенә бассейн мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен дә җайлаштырылган. Алабугадан, Чаллыдан да килгәннәре бар. 1-2 кеше йөрделәр Кизнердан, военный городоктан, Удмуртиядан да. Аларның, потому что балаларга йөзәргә бассейннары юк, зур бассейннарга кертергә ярамый 7 яшькә хәлек балаларны. Частный бассейннарда бәяләре бик кыйбат. Бәяләр бездә бәләкәй балалар белән пенсионерларга 80 сум, зурларга 100 сум көндез. Сауна белән зурларга 130 сум, пенсионер белән балаларга 100 сум. Бассейн иртәнге сәгать 9-дан кичке сәгать 9-га хәлек эшли. Билгеләп үтик, бу бассейнга көненә уртача 120 кеше йөри. Гөлназ Гайнери, Гениятов, Атна яңалыклары. Теманы дәвам итеп, хәзер 12 яшьтән өлкәнрәк гражданнарга бассейнга шифаханәдән белешмә алмыйча йөрергә рөхсәт иттеләр. Россия югары суды шундый карар чыгарган. Бу яңалык Роспотребнадзор башлангычы белән кертелде. Өлкән кешегә бассейнга барыр өчен табиптан белешмә алу мәҗбүри түгел. Эпидемиологик хәл бозылган шәһәрләр искәрмә булып тора, диелә ведомство хәбәрендә. Бассейн җитәкчеләре исә бу яңалыкны хупламады. Алар бассейнга справкасыз булмаган килеш йөрү авырулар таралуга сәбәп булачак дип саный. Бассейнга йөрү кагыйдәсе гадиләштерелгән арада ЮХИДИ идарәсе машина йөртү таныклыгын алуны киресенчә катлауландырырга уйлый. Киләсе елдан бу документны алу өчен имтихан бирүчеләргә күбрәк сорауларга җавап бирергә туры киләчәк. Үзгәрешләр 2020 елның 1 октябреннән үз көченә керә. ЮХИДИ идарәсендә исә машина йөртүчегә беренче чиратта машинаны куркынычсыз йөртү кирәк дип саныйлар. Имтиханда яңа сораулар да шул темага кагылышлы булачак. Моннан тыш процедураны уздыруда да үзгәрешләр көтелә. Нәтиҗәдә имтиханның теоретик өлеше, юл йөрү кагыйдәләре, законлылык, медицина, психология, профессиональ блок, машина йөртү куркынычсызлыгы нигезләре, техник чара җайланмалары блокларыннан торачак. Имтиханның практик өлешенә килгәндә, аны гадәттәгечә алдан билгеләнгән маршрут буенча бирү бетерелә. Шулай ук баллы системадан да баш тарту күздә тотыла. Кабатлап әйтәм, үзгәрешләр 2020 елның 1 октябреннән үз көченә керәчәк. Ул арада Татарстан хакимиятләре ни өчен 31 декабрьдә республикада ял булмаячагын аңлатты. Татарстан хакимияте матбугат хезмәтендә республиканың 31 декабрьдә ял көне дип игълан ителгән төбәкләргә кушылмаячагын сөйләде. Биредә Татарстан илнең икътисади һәм сәнәгать үзәкләренең берсе, икътисади һәм гамәли күзлектән караганда өстәмә ял көне ясау максатка ярашлы түгел дип аңлаттылар. Искәртәм, 31 декабрьдә илнең берничә төбәгендә ял көне дип игълан ителде. 10 декабрьдә аларга Ленинград өлкәсе кушылды. Бу көннәрдә Самара губернаторы Дмитрий Азаров та бу мәсьәләнең каралачагын белдерде. Искәртеп узабыз, Дәүләт Думасына ял көнен күчерү турында закон проекты кертелгән иде. Әмма депутатлар әлеге мәсьәләнең ел ахырына кадәр карап өлгерә алмаячакларын һәм аңа киләсе елда һичшиксез әйләнеп кайтачакларын белдерде. Шулай ук депутат Ярослав Нилов яңа ел каникулларын 4 көнгә кыскартырга чакырды. Бу 31 декабрьдән 3 гыйнварга кадәр, калган көннәрне түләүле отпускка кертергә тәкъдим ясады. Өметсез шайтан гына бит. Өметебезне үзмик, алабугалылар. 31 декабрьдә бәлки безгә дә ял эләгер әле дигән теләктә калып, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыйк.
Нет тепла на кухне. Нет света в подъезде. Не течет вода. В подъезде запах канализации. Грязный подъезд. Нужно заменить счетчики. Открытая Елабуга – ваш помощник ЖКХ. Заявки принимаются по телефону 582 22. Мальчишки и девчонки, а также их родители. Мы и в этом году ждем вас в гости с новогодними стихами. Стартует наш проект «Топ-топ. Шагает Новый год». Съемки будут проходить 25 ноября, а также 2, 9, 16 и 23 декабря. Предварительная запись обязательно. Поздравление платное – 350 рублей. Наш адрес – Марджани 32, телефон для справок – 379 73.